Исәнмесез, туры эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина. Бүгінгі тапшырының төп темалары хакында. Кышкырттан алып бакчадагы агачларның саны алыначак. Яңа елда бөтен Россия авыл хуҗалыгы исәбен алу кампаниясе стартала. Педагогия университетында социаль остахана, студентлар мөмкинлекләре чикле балалар белән эшләргә өйрәнәчәк. Кешесеннән алып өлкәненә кадәр аңа багышлап вәгазьләр укый, салаватлар әйтә. Мөселман халкы Мөхәммәд пәйгамбәр туган көне Мәүлид бәйрәмен каршылады. Тиздән Күңел радиосы FM яшьлеккә күчә. Яңа дулкын радио тыңлаучылар һәм радио үсеше өчен нинди мөмкинлекләр ача, Гүзәл Шихапова ачыклады. Декабрь булса да, һава торышы язны хәтерләтә. Барлык сулыкларда да боз ури башлады. Кече суднолар дәүләт инспекциясе хезмәткәрләре елга күләр өстендәге бозга чыгу куркыныч дип кисәтә. Белгечләр балыкчыларга кармакларын читкәрәк куеп торырга, ә балаларга сулыклардан ерак йөрергә киңәш итә. Берничә көн рәттән салкын һава торышы сакланса гына, боз тыгызланачак. Синоптиклар фаразы буенча бары тик бер атнадан соң гына термометр баганасы -10 градустан түбән төшәчәк. На поверхности льда образовалась водяная. Боз өстендә су катламы барлыкка килгән. Боз су белән юыла һәм югары бара. Әлегә боз калынлыгы уртача 8-9 см. Ул сулы боз урыны белән боз астына төшеп китәргә мөмкин. Күпме җирең бар, бакчаңда күпме агач үсә, ничаклы кош-корт асрыйсың, барысын да исәпләячәкләр. Киләсе елның 1 июленнән 15 августка кадәр бөтен Россия авыл хуҗалыгы исәбен алу кампаниясе стартала. Шалы территориясендә сан алу 14 шәһәр яны поселогында һәм 15 бакчачылык ширкәтендә барачак. Җир участоклары 4 сутыйдан артык булган очракта гына исәпкә алына. Сан алу агросәнәгать комплексында вазгыятьне бәяләү, алга таба үсеш юлларын билгеләү өчен кирәк. Проблемалар да юк түгел. Йорт урамнарга аншлаклар куелмаган, бакчачылык ширкәтләрен берләштерүче оешма юк. Яңа микрорайоннар картасы чынбарлыкны күрсәтми. Полученные картографические материалы. Картография материаллары яңа микрорайоннар өчен актуальлыгын югалткан. Шуңа күрә шәһәр төзелеше өчен җавап бирүче муниципаль оешмадан саналу үтәсе территорияләрнең картасын яңартуны сорыйбыз. Ай ярым эчендә саналучылар 1000-нән артык дача участогында һәм шул кадәр үк йортта булырга тиеш. Аларга махсус киемнәр, планшет бирелә. Саналу кампаниясының төгәл нәтиҗәсе 2017 елда чыгарылачак. Шалыда социаль остахана ачыла. Ул педагогия университеты базасында. Чудо дети үзәге белән берлектә оештырылачак. Әлеге үзәккә йөрүче балалар өчен үткәрелгән яңа ел бәйрәмендә инклюзив тирәлек лабораториясына рәсми старт бирелде. Нәтиҗәдә студентлар үзенчәлекле балалар белән профессиональ рәвештә шөгыльләнә алачак. Мөмкинлекләре чикле балалар өчен мондай чыршы бәйрәме инде 3нче ел рәттән оештырыла. Бу юлы кунакка педагогия университеты студентлары килде. Һәм буш кул белән түгел, балалар өчен алар файдалы бүләкләр әзерләгән иде. В этих коробочках специальные мячики для занятий с детьми. Их можно катать, можно делать как укалывание получается. Это для активизации нервных клеток. Надежда өчен яңа ел бәйрәме үзенең булачак укучылары белән дуслашу мөмкинлеге. Ул социаль остаханәдә катнашучыларның берсе. Хәзер ул 3нче курста укый. Университетны тәмамлагач үзенчәлекле балалар белән эшләячәк. У кого-то нарушение слуха, у кого-то зрение. Кемнеңдер колагы яхшы ишетми, икенче берәүләрнең күз күреме начар. Һәр балага индивидуаль якын килү кирәк. Бу лаборатория ата-аналар, балалар, белгечләр белән нәтиҗәле эшләргә мөмкинлек бирәчәк. Лаборатория Шалыда инклюзив белемгә старт бирә. Мөмкинлекләре чикләнгән балалар гадәти тирәлектә укый алачак. Специалисты из Москвы во главе с Екатериной Мень будут. Мәскәү белгечләре безгә килеп 4 юнәлештә укытачаклар. Белем бирү учреждениеләрендә педагогия, студент-тьютерлар, ресурс педагоглары, хәтта ата-аналар белән эшләүче төркемдә булачак. Социаль остахана педагогия университеты өчен өстәмә белем бирү булып тора. Бирдә һәр студент үзенчәлекле балалар белән эшләргә өйрәнә ала. Специалистов обученных еще мало. Махсус өйрәтелгән белгечләр бик аз. Моның өчен педагогия университеты иң яхшы база. Студентлар уку процессында ук үзенчәлекле балалар белән эшли алачак. Хәзер проектны тормышка ашыру өчен Мәгариф министрлыгыннан финанслау көтәләр. Лейсан Ханова, Ксения Антонова, Айрат Закиров, яңалыклар. Яңа елда телекләрнең чынга ашасына 10 яшьлек Ноэль дә ышана. Ул туганнан бирле инвалид. Быел Чиләбедәге тернәкләндерү үзәгендә 3 тапкыр дәвалану курслары алган. Бу малайга үрмәләргә өйрәнергә ярдәм иткән. Ноэль йөреп китсен өчен аңа мондый курсларны даими рәвештә үтеп торырга кирәк.
Наил дөньяга вакытыннан алда туа, туганда организмна кислород җитешми гипоксия була. Аннары сәламәтлеге белән проблемалар башлана. Наилгә 1 яшь тугай церебраль паралич диагнозы куялар. Малайга 10 яшь булуына карамастан, беренче адымнарын әле генә зур авырлык белән ясый башлады. Его надо вот так немножко придерживать. Вот они дети такие вот, они боятся вот самостоятельно ходить. Вот если вот они вот чувствуют прикосновение, они вот уже как-то они не боятся. Пошли. Пошли, давай, ходи. Наил ел дәвамында 3 тапкыр Чиләбегә барып дәваланган. Хәзер ул 4 аяклап үрмәлли ходункида йөри. Табиблар Наилнең организмы яшь, аны аякка бастырып була ди. В ноябре вот мы поехали на 3-й курс. Ноябрь айында 3-нче курсны үттек. Хәзер ул бүлмәдән бүлмәгә үрмәләп йөри. Минем бу дәвалануны дәвам иттерәсем килә, нәтиҗәсе булгач бала өчен тырышасы килә. Үрмәләргә өйрәнгәч мөстәкыйль йөреп тә китер дип уйлыйм. Яңа ел алдыннан Наилгә һәркем бүләк ясый ала, тернәкләндерү курсы мартка билгеләнгән. Шунда яшәү һәм дәвалануга барлыгы 200 мең сум акча кирәк. Гаилә әлеге сумманың бер өлешен генә җыя ала. Ярдәм итәргә теләүчеләр өчен мәгълүмат экраннарда күрсәтелгән. Яңа елга Наил тизрәк аякка басырга һәм абыйсы белән хоккей уйнарга дип теләгән. 10 яшьлек баланың хыялы чынга ашыр дип ышанабыз. Гүзәл Шихапова, Гүзәл Хәбибуллина, яңалыклар. Кешесеннән алып өлкәненә кадәр аңа багышлап вәгазьләр укый, салаватлар әйтә. Мөселман халкы Мөхәммәд пәйгамбәр туган көне Мәүлид бәйрәмен каршылады. Тиздән күңел радиосы FM яшьлыкка күчә. Яңа дулкын радио тыңлаучылар һәм радио үсеше өчен нинди мөмкинлекләр ача, Гүзәл Шихапова ачыклады. Санаторий «Радуга» приглашает вас для оздоровления и активного отдыха. Телефон 71 41 96. Иваново едет к вам. Выставка продажи ивановского текстиля в Набережных Челнах. Носки 20 рублей, подушка «Бамбок» 350 рублей, постельное белье всего 490 рублей. Цены пополам. ВЦ «Экспокама», Московский проспект 140Б с 23 по 27 декабря. Мы заставим ваши деньги работать. Таджил Инвест 34 87 11. Легендарный бренд Пьер Карден. Теперь и в Челнах. Только в салоне «Джентльмен». И только для мужчин. «Джентльмен». Сюмбике 1405. С 22 по 26 декабря выставка-ярмарка «Здоровье нации». Уникальный шанс проверить свое сердце бесплатно и приобрести товары для здоровья. ШШК, проспект Мира, 83. Магазины цветов и подарков «Веранда». Всегда свежесрезанные цветы, комнатные растения, а также игрушки, подарки и сувениры. Оформление свадеб, декор любой сложности. Доставка цветов и подарков. Работаем круглосуточно. Остановка «Центр», дом 4301 и остановка «Пединститут». Сез яңалыклар тапшыруын карыйсыз, без дәвам итәбез. Яңа ел бәйрәмнәрендә шәһәрдәшләр табиб ярдәменнән мәхрүм калмаячак. Сәламәтлек саклау идарәсе башлыгы Олег Сабаев шулай дип белдерде. Шифаханәләрнең эш графигын сез экраннарда күрәсез. 1 январьдан 9-на кадәр барлык шифаханәләрдә дә участок табиблары, педиатрлар кизү торачак. Бу көннәрдә өйгә табибны иртәнге 9-дан көндезге 1-гә кадәр чакыртырга була. Процедура һәм яра бәйләү кабинетлары көндезге 2-гә кадәр эшли. Күз табиблары ярдәме иртәнге 9-дан көндезге 2-гә кадәр график нигезендә оештырыла. Ә инде көндезге 2-дән иртәнге 9-га кадәр ашыгыч ярдәм өчен Кама балалар медицина үзәгенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Шулай ук өлкәннәргә дә ярдәм күрсәтелә. 1 январьдан 10-сына кадәр 5-нче хастаханәдә тәүлек буе күз һәм лор табиблар кизү торачак. Теш проблемасы белән 2-нче шәһәр шифаханәсенә мөрәҗәгать итәргә була. Быел башка еллардан аермалы буларак балаларга да бәйрәм көннәрендә тәүлек әйләнәсе ярдәм күрсәтеләчәк. Зубной болью у нас могут обратиться. Балаларның теше авырса, шәһәрдәшләр ЗСКда урнашкан 1-нче балалар теш шифаханәсенә мөрәҗәгать итә ала. Бу хезмәт 1 январьдан эшләячәк. Хәзер ул даими тәүлек буе эшләргә тиеш. 10 январьда шифаханәләр эшләмәячәк. Бу көнне шәһәрдәшләргә хастаханәләр медицина ярдәме күрсәтә. Шифаханә һәм хастаханәләрнең эш графигы белән сез безнең сайтыбызда һәм ВКонтакте эшләрләрендәге рәсми төркемебездә дә таныша аласыз. Хыялларны чынга ашырабыз, яңа ел хәрия акциясе дәвам итә. Бу юлы Кыш бабай кунакка 9 яшьлек Илнурга килде. Малай күп балалы гаиләдә тәрбияләнә, абыйлары һәм сеңелләре кебек чын күңелдән мөгъҗизага ышана. Бигрәк тә яңа ел алдыннан. Тимировлар гаиләсендә берәү дә игътибарсыз калмады. 10 баланың барысы да бүләк алды. Гаиләнең терәге булган 16 яшьлек Ришат ноутбук турында хыялланган. Кыш бабай аның теләген тормышка ашырды. А в интернете
Будешь деду письма писать. Хорошо. 9 яшьлек Илнур быел 1-нче сыйныфка укырга керде. Малайда церебраль паралич авыруы. Шулай булса да, анда уку теләге көчле. Бу эштә 1-нче сыйныф укучысына планшет зур ярдәмгә киләчәк. Ноябрь азагында без квартираны бизәдек. Ул безгә көн сайын җылый иде. Инде бездә яңа елга диеп инде. Без әйберләр алдык, бизәдек. 2 көн сайын иртән тора, җылый иде. Бабай, кыш бабай, кар бабай, кайчан киләсең? Миңа планшет алып кил диеп. Менә аның мечтасы избылас. Безгә алып килделәр, бу көндә планшет подарок да ул. Менә инде 3нче ел Чаллы икмәге яңа ел бәйрәмнәре алдыннан авыру балаларның хыялларын тормышка ашыра. Хәйрия акциясе кысаларында Кыш бабай 3000-нән артык бала янында булды. Энем көтә иде инде, геллә Кыш бабай килгән, планшет гел сорый иде көн сайын җылап. Bunday aksiya булгач, шат булдык инде. Братишка да бик шатланды. 26 декабрь көнне Чаллы икмәгенең берничә кибете янында барлык балалар өчен бәйрәм чаралары узачак. Ярышлар, табышмаклар, биюләр, әкият геройларыннан татлы бүләкләр, кыскасы, бик күңелле булачак. Илсия Валюлина, Ксения Антонова, Яңалыклар. Кыш бабай өйгә, мәктәп бакчаларга гына түгел, хастаханәләрдә яткан балалар янына да килә. Бүген 100дән артык бала хастаханәдә дәвалана. Шәһәр студентлары кечкенә шәһәрдәшләребезне сөендерергә булды. Бүген Кама балалар медицина үзәгендә яңа ел бәйрәме үтте. Студентлар балалар өчен мондый бәйрәмнәрне 10 ел дәвамында оештыра. Хастаханәгә беренче тапкыр гына килделәр. У нас уже сложилась хорошая традиция в Камском детском медицинском центре. Безнең үзәктә яңа ел алдыннан мондый чаралар уздыру матур гадәткә кереп бара. Бу алар өчен файдага гына, чөнки балалар бүләкләр, уңай хис кичерешләр ала. Бәйрәм аларга тизрәк терелергә ярдәм итә. Өйгә алар бәхетле һәм сау-сәламәт килеш кайтып китәчәкләр. Әмінә балалар йортында бүген татлы бүләкләрне эзләделәр. Кыш бабайның яңа ел бүләкләре белән капчыгы югалган. Аны эзләшергә безнең төшерү төркемендә чакырдылар. Мишка косолапый? Дядя, да? 3-4 яшьлек кечкенә балалар матур киемнәрен киеп бәйрәмгә әзерләнә. Кызлар чәчләренә матур бантлар таккан, малайлар клоуннар булып киенгән. Циркта чыршы бәйрәме дип исемләнгән тамашага клоуннар, әкиятчеләр һәм Кыш бабай белән кар кызы һәм кунаклар да киләчәк икән. Безнең нәни геройлар да анда катнашачак. Безнең балаларның бүген бәйрәме, яңа ел бәйрәме. Мин күп рәхмәтләр сүз әйтәсем килә безгә шәһәрдәшләргә һәм спонсорларга, безгә ярдәм итүче кешеләргә. Без бик шатланабыз алар безгә кунаклыга килгәндә. Бүгенге көндә Чаллы махсуслаштырылган балалар йортында 160 хезмәткәр эшли. Төп төркемдә 58 бала тәрбияләнә. Соннар үзгәреп тора, чөнки быел балаларны гаиләләргә алучылар саны артып киткән. Биредән балаларны алуга зур чират торалар. Нәниләрнең 85% гаиләләргә яшәргә китә. 3 яшьлек Никита Сергеевны быел чит илгә үк алганнар. Безнең өйдә 58 бала бар хәзер. Быел бер бала Италияга китте безнең. Балалар бүген Кыш бабай һәм кар кызыннан яңа ел бүләкләре алды. Ахырда балалар йортына ел дәвамында ярдәм күрсәткән спонсорларга рәхмәт хатлары тапшырылды. Илсия Валиуллина, Айрат Закиров, Яңалыклар. Бу атнада мусульманнар Мөхәммәд пәйгамбәрнең туган көнен Мәүлид бәйрәмен билгеләп үтә. Ислам диненең яңа шәригатен китерүче соңгы пәйгамбәр 571 елда Мәккә шәһәрендә туган. Аның аша Аллаһтан Коръән китабы ингән. Мәүлид ул Аллаһ илчесе Мөхәммәд пәйгамбәрнең тормышын өйрәнүне, аны олылауны күздә тота. Чаллы мәчет мәдрәсәләрендә дә бу уңайдан төрле чаралар бара. Бу вәгазьләр, әңгәмәләр, мәҗлесләр, мөхтәсибәт каршындагы хәзинә балалар клубында да бүген барлык дәресләр Мөхәммәд пәйгамбәргә башланды. Бу балалар хәзинә клубында ислам тәрбиясе алалар. Иң бәләкәй шәкерткә 2, иң олысына 14 яшь. Клубта яшь буенча берничә төркем эшли, барлыгы 100-гә якын бала. Хәзер без әхлак дәресендә. Кызлар, малайлар Мөхәммәд пәйгамбәрнең тормышы, күркәм холкы турында сөйлиләр. Гарәбстан ярым утравында Мәккә дигән шәһәр бар. Шушында пәйгамбәребез туа.
Аның әнисе Әминә, әтисе Габдулла була. Ислам дине һәм иман нигезләре, Коръән Кәрим, пәйгамбәрләр кыссалары, Мөхәммәд пәйгамбәрнең тормышы, мөселманнарның күркәм холыклары, ислам әдәпләре һәм дугалары клубның уку-тәрбия программасы менә шундый бүлекләрдән тора. Алган белемнәрне уеннар һәм иҗади эшләр белән ныгыталар. Кызык та файдалы да. Стенада балаларның Мөхәммәд пәйгамбәргә багышланган рәсемнәре, язулары. Һәр шәкерт үз иҗат эшен кунакларга, әти-әниләргә күрсәтә. Бу балага ышаныч өсти, үз-үзенә бәясен күтәрә. Тагын да мөһимрәге, пәйгамбәребезне зурлау, аның тормышын, сөннәт гамәлләрен белү балаларның рухын тәрбияли, ныгыта. Бу әйберләргә бишектән үк, сабый чактан үк өйрәнергә кирәк һәм балаларыбызны иң соң дигәндәге 4 яшьтән балаларны бу әйберләргә өйрәтә башларга кирәк. Римма Әхмәтова, Илназ Тимербаев, яңалыклар. Мәүлид аның файдасы һәм фазиләтләре турында тулырак иртәгә кыйба тапшыруда карагыз. Ул 18 сәгать 55 минутта эфирга чыга. Күңел радиосы тиздән FM ешлыгына күчә. Радио тыңлаучылар һәм радио хезмәткәрләре бу вакыйганы 18 ел буе көтте. Әлеге хәбәрне кичә Мәскәүдә Роскомнадзор хезмәтенең конкурс комиссиясе утырышында игълан иттеләр. 92дә 6 FM радио ешлыгы өчен берничә радиостанция көрәште. Конкурс комиссиясе алдында эшләрен уңышлы тәкъдир итүдән соң Күңел радио станциясе ышанычлы җиңү яулады. Әлеге күңел радиосын тыңлар өчен ультра-кыска дулкыннар тота торган махсус радио алгычлар алырга кирәк. Шуңа күрә радионың төп аудиториясы күбрәк өйдә, эштә мондый җайланмалары булган кешеләр. Әмма тиздән күңел радиосын барлык радио алгычлардан да, машиналарда, җәмәгать транспортында радиоплеерлар аша өйдә, эштә, бөтен җирдә тыңлап булачак. Күңелле өйдә, эштә тыңлау өчен махсус УКВ дулкынындагы радиолышлар эзләп йөрергә кирәк булмаячак, чөнки безнең радионы тотучы радиолышлар шәһәрдә берничә урында гына сатлы һәм аны табу да бик кыен иде. Тыңлаучыларыбыз ала бирсә көн саен диярлек инде безнең радионы FM ешлыкта тыңлый алачаклар һәм моңа кадәр дә алар инде безгә көн саен диярлек шалтыратып FM ешлыгына күчсәгез бик яхшы булыр иде дип сорадылар. Күңел радиосы шәһәрдәшләрне сәгать саен дөнья, ил, республика, шәһәр яңалыклары белән таныштырып бара. FM ешлыгына күчкәннән соң хәбәрләр дә киңрәк аудиториягә юнәлтеләчәк. Әле кыска дулкыннарда сөйләгәндә безнең мөмкинлекләр чикле иде. Хәзер инде менә безнең мөмкинлекләребез дә, тыңлаучыларыбыз да артыр дип өметләнәбез. Димәк, күңел радиосында чыккан яңалыкларны хәзер өйдә утыручылар гына түгел, эш урыннарындагылар да, машинада баручылар да тыңлый алачак. Аудитория арткач радиода тапшырулар саны да артыр дип көтелә. Котлаулар, SMS-сәламнәр, якыннар өчен куелган җырлар хәзер һичшиксез иясенә барып җитәчәк. Күңел радиосы әйбәт улышы безгә, күңелне ача. Булганда тыңлыйбыз. Тыңлап булса обязательно включить кирәк. Моны включили бит инде күңел радиосын. Күңел радиосы хәзер каяндыр килә инде ул. Кай вакытта белән килеп кала ул вакытта. Основной юк ул диде радиода. Аны включить кирәк обязательно сора кирәк, анда әйбәт передачалар бар. Һәр вакыт машинаны кабызам, күңел радиосын кабызып куям. Юлдагы күңел радиосын тыңлап йөрибез. Транзисторлар бар, күбесе УКВ белән тотмый торган. Шаллының яңалыкларын тыңлыйбыз. Анда күп яңалыклар әйтәләр. Сәламнәр бирегә бик матур, бик күңелле бар анда. Һәр көннең туган көннәрен котларга күңелле үзебез дә биргәнебез бар. FM ешлыгына күчү яз айларына планлаштырыла. Күңел 92дә 6 дулкынында эшләячәк. Гүзәл Шихапова, Айрат Закиров, яңалыклар. Безнең яңалыкларны tvchilny.ru сайтында карый аласыз. Дөнья, ил, республика күләм хәбәрләр белән көн дәвамында күңел радиосы таныштыра. Көннәрегезне имин үтүен теләп, мин сезнең белән саубуллашам. Сәламәт булыгыз.